Добрый день, ваше меню. Может, что-то сразу закажете? Sizning eshikda men tatarcha siylashim yozilgan. Siz siylashasizmi? Әлбәттә, безнең бөтен кеше татарча аңлый. Әйбәт, хәерле көн, мин Җан. Минем татарым, ризыгым, ашыйсым килә. Яхшы, бездә барлык популяр татар ризыклары бар. Нинди татар салатлар бар? Татар милли салатлары юктыр. Шулаймы? Салат юкмы? Окей. Аштан башлыйк. Нинди аш бар? Тыкмаш. Excuse me, did you say I talk much? Юк, тыкмаш ул аш исеме. Афу итегез, аңладым. Ул тәмлеме? Әйе, бик тәмле. Тавык шулпасы, бәрәңге һәм тыкмаш. Тыкмаш ул шундый нудлс. Яхшы, бер тәлинкә тыкмаш. Яхшы, тыкмаштан соң азу тәкъдим итәм. Ул нәрсәдән ясала? Ит һәм бәрәңгедән. Яңадан ит һәм бәрәңге кызык. Яхшы, бер азу һәм шәй. Азу, шәй, нинди шәй? Итсез һәм бәрәңгесез. Яхшы, шәйгә берәр нәрсә кирәкме? Сездә эшпешмәк бармы? Бар, ләкин ул ит һәм бәрәңгедән ясалган. Шулай шул. Эшпешмәк кирәкми? Яхшы, бәлки шәкшәк бирек, ул тәмле, баллы һәм итсез. Әйе, шак бик әйбәт. Яхшы. Сезгә барысы да шадымы? Әйе, рәхмәт, бик тәмле, искиткеч. Яхшы, сез карта белән яисә акча белән түлисезме? Телефон белән. Яхшы, аңладым. Too much, talk much. Добрый день, ваше меню. Может, что-то сразу закажете? Sizning eshikda men tatarcha siylashim yozilgan. Siz siylashasizmi? Әлбәттә, безнең бөтен кеше татарча аңлый. Әйбәт, хәерле көн, мин Җан. Минем татарым, ризыгым, ашыйсым килә. Яхшы, бездә барлык популяр татар ризыклары бар. Нинди татар салатлар бар? Татар милли салатлары юктыр. Шулаймы? Салат юкмы? Окей. Аштан башлыйк. Нинди аш бар? Тыкмаш. Excuse me, did you say I talk much? Юк, тыкмаш ул аш исеме. Афу итегез, аңладым. Ул тәмлеме? Әйе, бик тәмле. Тавык шулпасы, бәрәңге һәм тыкмаш. Тыкмаш ул шундый нудлс. Яхшы, бер тәлинкә тыкмаш. Яхшы, тыкмаштан соң азу тәкъдим итәм. Ул нәрсәдән ясала? Ит һәм бәрәңгедән. Яңадан ит һәм бәрәңге кызык. Яхшы, бер азу һәм шәй. Азу, шәй, нинди шәй? Итсез һәм бәрәңгесез. Яхшы, шәйгә берәр нәрсә кирәкме? Сездә эшпешмәк бармы?
бар, ләкин ул ит һәм бәрәңгедән ясалган. Шулай шул. Эшпешмәк кирәкми. Яхшы, бәлки чәк-чәк бирек, ул тәмле, баллы һәм итсез. Әйе, шак-шак бик әйбәт. Яхшы. Сезгә барысы да шадымы? Әйе, рәхмәт, бик тәмле, искиткеч. Яхшы, сез карта белән яисә акча белән түлисезме? Телефон белән. Яхшы аңладым. Too much, talk much.